Кечкене балаларның әвәлеп ясау белән кызыксынуын, әлеге шөгыльнең вакыл моторикасын, иҗади күзаллауны үстерүен истә тотып, тәрбияче пластилиннан ясалган фильмнарга туктала. Иң элек балалар белән ошаган әкиятне сайлап алалар, аннары геройларны вәлиләр. Иң авыр өлеш фотосурәтләр төшерү икән. Фотокамера урыннан күчсә яки геройны әз генә күчерсәң, мультфильм барып чыкмаячак. Шуңа күрә бу эшне мәктәпкә әзерлек төркеменә йөрүче балалар башкара. Безнең мәктәбебездә фантазия студиясе инде күп еллар эшли. Без бергә коллектив белән бергәләп эшләгәнгә генә шундый зур уңышларга ирешәбез. Мультфильм төшергәндә дә, видеофильмнар төшергәндә дә беребез балаларны әзерли, кемдер сюжет яза, кемдер компьютер эшкәртә. Һәм инде без бөтенебез бер булып эшләгәнгә күрә генә шундый зур уңышларга ирешәбез. Мультфильмнарны инде без пластилиннар белән төшерә башладык инде. Башта һәрбер движениене, һәрбер хәрәкәтне ул пластилинны аерым ясатып балаларга, шуның һәрбер хәрәкәтен аерым кадрларга төшереп, аннан соң шул кадрларны бергә җыеп, шулай итеп тулы мультфильм барлыкка килде. Мәктәптә күчтәнәч театр түгәрәге дә шәп килә. Түгәрәктә шөгыльләнүче балалар елда театр как театр республика бәйгесендә катнашып, призлы урыннар яулый. Без килгән көнне яшь артистлар Абдулла Алишның Сер тотмас үрдәк әкиятен сәхнәгә куйды. Bir hikmet bulgan hal tuğulaki avşadır minem hocam şahıp yürü kırlarga. Koşak teatrına yürgen, teatr түгәрәгенә yürgen balalar bizning инде сөйләмнәрен үстерәләр, сәхнәдә үзләрен дөрес тоту, кеше белән аралашу һәм гомумән инде тормышка әзерлибез инде балаларны. Шуның өчен без балаларны сәхнәгә бастырырга, чыгарырга тырышабыз. Балалар бакчасында һәм мәктәптә үткәрелүче шөгыльләрдә дә тәрбияви мультфильмнар еш кулланыла. Дөрес сайлап алынган фильм балаларның күзаллавын үстерергә, әйләнә-тирә дөнья белән танышырга ярдәм итә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.